называть имена людей, чей талант, ум, любовь к искусству сотворили историю коллектива. И первое имя, которое мы сегодня должны назвать, это имя первого художественного руководителя ансамбля песни и танца. Это Зулейха Саттаровна Ахметова. Вы знаете, что память об этом человеке, душа которой находилась рядом с коллективом в течение 22 лет и сейчас живет в сердце каждого, будет в истории коллектива навсегда. Зулейха Саттаровна Ахметова. Feyzi Gaskarov. Feyzi Gaskarov isiminden başka süykli ansamblimizin bir neşikte ayırıp qarab bulmaz idi. Şunun üstüne ol yazıcı olarak, büyüler koyucu olarak, folklorist olarak, sangatkar olarak büyük kitap kaldırdı. 100 büyü. Feyzi Gaskarov. Ансамбльнең шанлы тарихы турында сөйләгәндә, әлбәттә, рәссамнарның исемен дә телгә алып үтү кирәк. Костюмнарның эскизларын ясаганда һәм башка иҗади эшләр эшләгәндә рәссам эшеннән башка мөмкин түгел. Һәм без бүгенге бәйрәм кичәсендә безнең күренекле шәхесебез, улуг шәхесебез, аксакал рәссамыбыз Бакый ага Урманчының исемендә хөрмәт белән телгә алабыз. А сейчас вы увидите вокально-хореографическую композицию «На посиделках». Одна из страниц творчества ансамбля – его золотой фонд. И мы называем, конечно же, 3 замечательных имени. Это драматург Наки Исанбет, это композитор Александр Ключерев и замечательный балетмейстер Фейзи Гаскаров. Наки Исанбет – драматург, именем которого гордится коллектив. Это был человек, который настолько хорошо знал народный быт, народное творчество и подарил коллективу музыкальный спектакль, фрагмент из которого вы сейчас увидите, фрагмент, который свою новую редакцию увидел, когда отмечала республика 90-летие композитора Александра Ключерева. Rus kişisi, Tatar halkının en yaratkan, en süyüklü kompozitorlarından birisi bulup gitti. Aleksandr Ключерев, Rus kişisi, Tatar halkının folklorun bürtüklep, inci bürtükleri kibik jiyip kitaplar yazdı. Halk külerini işkertti. Aleksandr Ключерев'ka Tatar halkı özünün көңілінде көптен indi altın heykel saldı. Kalın canasın diye,
Мы представили вам вокальную, танцевальную группу ансамбля. Ну и, конечно же, пришло время представить оркестр, который сейчас выступит соло. И у оркестра тоже своя история. Ведь он начинался когда-то, 60 лет тому назад, с 2-3 баянов. Были самые различные составы оркестра. А сейчас это украшение коллектива. Оркестр под управлением замечательного музыканта, народного артиста Республики Татарстан Рашида Мустафина. Оркестр башкаруында Жәүләт Фәйзинең «Идел буена» дип исемләнгән инструменталь пьесасы яңгырый. Солист Татарстанның халык артисты Рашид Мустафин. Сегодня в этом зале поклонники ансамбля, его ветераны. И
Действительно, в жизни ансамбля было так много праздничных и радостных страниц. Но сегодня мы хотим вспомнить тех, кого уже нет рядом с нами. И прежде всего мы вспоминаем имена художественных руководителей коллектива. Это Зулейха Ахметова, Александр Ключерев, Асгар Абдулин, первый хормейстер ансамбля Алексей Бормусов, Иван Грикулов, хормейстер, Юлий Муко, бірінші балетмейстер, Фейзи Гаскаров, балетмейстер, Гай Тахиров, балетмейстер. балетмейстер Ахмед Калимулин, Адгам Нарыков, певец Габдулла Рахимкулов, Разия Тимирханова, Жыршы Ғабдылхақ Шахиев, Зүбейда Султанова, биюші Гүлсім Бахманова, шолай оқ биюші Ринат Сабиров. Ильдус Хуснуддинов, Мазут Минулин, Николай Будрейко, Ильдус Сафин, Баяншы Ильдар Жаббаров, Баяншы Петр Васильев, Баяншы Абдулла Халитов һәм Мәскәү консерваториясының опера студиясын тамамлаган жыршы Фәхри Маннапов. Татар халық жыры Шатырлар. Бу жырына Лена Бичарина башкара. памяти умерших посвящается. Шәһәр фольклорына нигезләнгән Шәрык клубы дип исемләнгән концерт программасыннан үзекләр. Әсәрнең сценарий авторы һәм сәхнәгә куючы Лима Кустабаева. Кызлар биюе Мансур Мазафаров музыкасы, биюне сәхнәгә куючы Татарстанның халык артисты Раилә Гарипова.
Jiznakay, xalq kuyі. Биюні сәхнәгә қойышы Фәйзи Гаскаров. Башқара Татарстанның ат қазанған артисті Валерий Кузнецов.
Троицк кишләре. Марс Макаров музыкасы, хореограф Раиля Гарипова. Ансамбль предлагает вашему вниманию свою новую работу. Это несколько разнохарактерных песен, объединенных под названием «Мишарские узоры». И первая песня, которая прозвучит сейчас в обработке Асгара Абдуллина. Здесь невозможно не сказать о преемственности поколений, потому что именно в ансамбле так плодотворно, так замечательно трудится главный хормейстер, народная артистка Республики Татарстан Венера Гараева, ученица Асгара Абдуллина. Allah'ıma şiyip aldım kar ormanı milevşesin. Allah'ıma şiyip aldım kar ormanı milevşesin. Nurlu yıllarına karar var miken sileşesin. Nurlu yıllarına karar var miken sileşesin. Kar ormanının halanını da uylu bulan balası. Kar ormanının halanını da uylu bulan balası. Hayrolanla kara kari, kız kerteğim tabancı. Hayrolanla
Иске үз жырлары. Пенза өлкәсенең Шәмәши районы Иске үз авылыннан Ания Туишева язып алган жырлар яңгырар һәм аларны Татарстанның халык артисты Ания Туишева үзе башкара.
Чуаш мишәрләрең уен күренеше урмай болыннарында.
Дорогие друзья, я очень прошу сейчас, чтобы был свет в зале, потому что есть в этом зале замечательные люди. Наверное, сегодня у них особенный день, они смотрят на сцену и вспоминают свою жизнь, вспоминают свою молодость. Мы смело можем назвать их ветераны ансамбля песни и танца. И сейчас мне очень хочется каждого из них поприветствовать в отдельности и, конечно же, назвать их имена. Итак, дорогие друзья, мы приветствуем наших и старейшин, и ветеранов ансамбля. Сегодня в этом зале Мансур Гатиатуллин. Один из первых исполнителей. И сейчас репетитор ансамбля. Мы приветствуем Ханави Шайдуллина. Владимир Федотов. Я перечисляю вам имена народных артистов Республики Татарстан. Нафиса Василова, Фердинанд Файзуллин, Равиль Габдрахманов, Альфия Авзалова, которая связала свою жизнь с ансамблем и говорит, что она не представляет, чтобы ее жизнь сложилась не будь этого коллектива. Мы приветствуем народных артистов Республики Татарстан. Ваши аплодисменты и цветы. Залда отырушы Татарстанның атказанган артистлары Галия Гафиятуллина, Зәйтүнә Әхтәмова, Флора Әгләмова, Таһир Якупов, Равил Халиуллин, Миннегөл Зәкиева, Рәхим Сабиров, Әнвәр Латипов, Фәйтүнә Абдуллина, Сулейман Юсупов, Фирдәүс Шакирова, Николай Кретов, Әнсәрия Кретова, Халиса Шарапова, Роза Мустафина, Зинаида Чеховская, Людмила Шамукова, Әнвәр Хасанов, Насиф Вильданов, Ганс Сайфуллин, Марс Макаров, Рамиль Курамшин, Искандер Биктахиров. Мы приветствуем ведущих артистов прошлых лет. Это Салих Ахмеров, Ильяс Якупов, Нажия Гатиатуллина, Равиль Шакиров, Хасан Зарипов, Муршида Сайфуллина, Марсель Исмагилов, Назиля Хабибулина, Любовь Максикова, Мустафа Нигмедзянов, Альфия Хуснуддинова, Давид Будович, Тамара Москвина. Ләлә Әхмәт Галиева, Шамил Әхмәт Галиев, Рәйсә Тимофеева, Мәрхәбә Вильданова, Халида Хасанова, Лена Бичарина, Рашид Губайдуллин, Рима Бүләкова, Николай Наумов, Генрих Даминов, Камиль Шамуков, Роза Богданова, Луиза Сафина. Дорогие друзья, ваши аплодисменты ветеранам. Рахмат! Рахмат барыңызға да! Дорогие друзья, так радостно, что вы так хорошо встречаете людей, которые самые, наверное, запоминающиеся годы своей жизни провели в ансамбле. Но сейчас мне хочется назвать одно имя. Я подхожу к первому ряду, потому что здесь сидит человек, ну, посмотрите, убеленный сединами. Рашид Сабирович Сабиров. Наверное, это по-настоящему ветеран ансамбля, но я подошла к нему не случайно, потому что пройдет буквально 2 месяца, и он отметит свое 80-летие. И, пользуясь случаем, мы приветствуем его и поздравляем от всей души. Ансамбль приветствует своего ветерана. И мне очень хочется в вашем лице поблагодарить и поздравить все семьи, которые сидят здесь, потому что вы знаете, что все вы пришли с близкими своими людьми. И вот мне хочется поздравить Савию Ханум, потому что, конечно же, это семья ансамбля. Мы поздравляем все семейные династии, которые находятся сегодня в этом зале. Еще раз наши поздравления юбиляру. Спасибо. Түрлі елларда ансамбльнің ауыр жүгін тартып барған ветераннар, сәнгать эшләре җитәкчеләре, мәрхүмә Зөләйха Әхмәтова, мәрхүм Александр Ключерев, мәрхүм
Әзһәр Абдуллин. Бүген әле һаман иҗат итә торган җитәкчеләребез дә бар. Җәүдәт Айдаров, Җавид Куддусов, Рәшид Губайдуллин, Лимар Жураев, Геннадий Скалозубов, алар барысы да бердә утыра, алкышлагыз. Рәхмәт. Инде дә килеп 60 еллык гомерендә ансамбльнең 30 елга якын китмичә эшләгән бер шәхес бар безнең арада. Шушы 60 елның 20 елын җитәкче ролендә эшләгән, үзлексез рәвештә эшләгән. Бары тик 4 ай гына җал итеп алды да, әле күптән түгел генә сәхнәгә кайтты. Ул Россиянең халык артисткасы Гали кызы Лимма Кустабаева. Hürmetli dostlar, hürmetli veteranlar, sizni barıгызны да 60 yıllık бәйрәм белән котлыйм. Сезнең кебек ышанычлы дуслар булганда, безнең сәнгатебез һәр вакыт бийек булып калыр. Ансамбль ул безнең тормышта, язмышта, ул безнең киләчәгебез дә, бүгенгебез. Сезгә барыгызга да нык сәламәтлек, озын гомер һәм зур бәхет телим. Hürmetli тамашачылар, шушының белән ансамбльнең юбилеена багышланган концертыбызның беренче бүлеге тәмам. Второе отделение концерта открывается именем человека, музыка которого звучит почти в каждом концерте ансамбля. Конечно же, это святое для каждого из нас имя. Сейчас вы увидите фрагмент из программы ансамбля, который называется «Мой Сайдаш». Минем Сайдашым исемле җырлы биюле тамашадан бер күренеш. Сайдашев музыкасы, сценарийның авторы һәм режиссеры Лима Кустабаеваныкы. Биюләрне сәхнәгә куйды Татарстанның халык артисткасы Раилә Гарипова.
әле күптән түгел генә ислам дигән сүзне, дин дигән сүзне телгә алырга да куркып йөри торган идек. Аллаһка шөкер, хәзер дин темасы сәхнәгә дә менде. Курбан бәйрәменә багышланган бер күренеш карарсыз. Сейчас, когда вы увидите фрагменты из программы «Курбан Байрам», обратите внимание на то, что зазвучит голос Ильдуса Сафина, которого тоже нет рядом с нами и который в течение последних лет был постоянным ведущим ансамбля. Итак, фрагмент из программы «Курбан Байрам». Кешелеккә яшәеш бүләк иткән Аллаһы Раббымызга мактау, зурлауларыбыз булса иде. Амин. Туган җиребезгә, ил көннәребезгә, Ходай яраткан галәмебезгә тынычлык, иминлекләр насип булса иде. Амин. Кәгъбәне төзегән Ибраһим пайгамбар Җабраил фәрештәдән кара ташны алгач, үзенең Аллага бирелгәнлеген раслау өчен Исмәгыйльне курбан итмәкче. Шәфкатьле Алла Ибраһимга фәрештә аша бәрән җибәреп, аның улын курбан чалудан коткара. Аллаһы Тәгаләнең бөек сынавын аклаган Ибраһим һәм Исмәгыйль галәйһиссәлам турында кыйссабызны башлыйбыз. Кич караңгы булгач, Ибраһим йолдызларны күрде. Бу йолдыз минем Раббым. Бу йолдыз минем Раббым диде. Иртә йолдыз югалгач, Югалганнарны сөймим.
югалганнарны сөймим диде. Ибрахим айның туганын күрде. Будыр минем Раббым, Будыр минем Раббым диде. Ай байгаш, ай да үзгәрде, югалды. ай да үзгәрде, югалды диде. Кояш тугаш Ибрахим әйтте. Бу кояш минем Раббымдыр. Бу кояш минем Раббымдыр диде. Кояш байгаш, Кояш та үзгәрде, югалды. кояш та үзгәрде, югалды диде. Ибрахим әйтте. Җир вә күкләрне төзүче Аллаһка һич кемне, һич нәрсәне тиңдәш кылучы түгелмен. Хуҗам минем үзе Аллаһ. И черное. Фрагмент из философской музыкальной мистерии «Рамазан». Сценарий автора Лима Кустабаева, композитор Мәскүдә Шәмсетдинова.
тойсыз бір минутында, әгәр янсам каты хәсрәт вә кайгының мин утында, укыйм тиз-тиз күңелдән бір гаҗәеп сүрә Коръәннән. Газаплар мәгънәви бір кул илән алына бір җаннан. Бөтенләй сафлана күңелем, укыйм иман, булам мөэмин. Килә рәхәт җиңеллекләр, хәлас булам авыр йөктин. Худая, син тыйган эшләр тәмам әктаг вә әптәр дим. Ям башым сәҗдәгә, Аллаһы хак, Аллаһы әкбәр дим. Где бы ни выступал ансамбль, в Великобритании, Франции, Германии, в Йемене, в Италии, Финляндии, на множестве гастрольных меридианов, он, как в калейдоскопе, высвечивает национальные мелодии, привозит их домой и знакомит с ними слушателей. И программы ансамбля так и называются на гастрольных меридианах: «Хоровод дружбы», «Тюркский мир». Мен Атилланың оғылы, күкірәгім ялқын тұлы, дүнияда исемім ұлы, өткенім зорлық тұлы. Иділ Урал үзәгім, Түркия күз бәбәгім, Түркістан кең күкірәгім, бушқа кетмәс тіләгім. Қырым менім қан тамырым, жан тамырым, Әзірбайжан құлларым, Қазақ қырғыз оң яғым, Башқұртстан үз бәғірім. Милләт үшін туармын, татар үшін үләрмін, жырларымны, мұңнарымны қардәшләргә бөләрмін. Қырғыз жері Рәшид Мұстафин эшкәртүендә Дамир Имамиев җырлый.
Рөстәм Яхин, Әсһәр Абдуллин эшкәртүендә Сорнай моңа. Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗанов җырлый. Қарақалпақ халық жыры һәм биюі башқара Миләүшә Фәттахова.
Үзбек биюі. Биюні сәхнеге қойушы һәм башқарушы Татарстанның халық артисті Равил Ғабдрахманов. Равил Ғабдрахманов. Әзербайжан биюі. Халық күйі Рәшид Мұстафин ішкәртуында яңғырайды. Башқұрт халық күйі Гүлнәзира. Қырым татарлары биюі.
хореограф Мөнир Аблаев. Ансамбльнең бай узун тарихында музыка өлкәсендә җан тирләре белән эшләгән безнең сәнгатькәрләребез, композиторларыбыз, музыкантларыбыз бихисап. Шулар арасында Хөснул Вәлиуллин, Нәҗип Җиһанов, Сара Садыйкова, Рәшит Губайдуллин һәм башка бик күп композиторлар. Шулар арасында иң мәшһүр дисәм, башкалар үпкәләмәс, Сара ханым Садыйкова булды.
Сара Садыкованың уникаль күренешен кайбер кешеләр баһалап бетерә алмадылар. Каян билексең без мискин үлеп аңлатмагач дип әйткән Тукай үзе турында. Үзе турында гына түгел, башка бик күп үзе исән чагында тиешле баһасын алып бетермәгән кешеләр өчен дә Абдулла Тукай язган бу сүзне. Шул ук Сәйдәшев та никадәр хезмәт күрсәтеп, вакытында үзенә тиешле бәяне алмады. Без аны хәзер бөек дибез. Без аны хәзер классик дибез. Сара Садыкова җырчы, беренче Сандугач операның җырчысы, композитор буларак дөнья улау эшләгән кеше. Ул да үпкәләде шикелле, ләкин күрсәтмәде үпкәләгәнлеген. Эшләде дә эшләде, эшләде дә эшләде. Тормышны бик сөйгәнгәме, картаюны белмәде. Гел 17 яшьтә иде Сара апа йөрәге. Сүнми, сүрелми яшәде, чишмәләрдән моң алып, 7 буынга җитәрлек җыр артыннан җыр табып, җыр артыннан җыр табып. Сара апа мәрхүмә түгел, Сара апа безнең залда утыра, Сара апа монда катнаша, сайра, Сара Сандугач. Композитор Сара Садыкова иҗатына багышланган программадан бер үзек танго биюне сәхнәгә куючы Раилә Гарипова.
Қазан кишләре. Сара Садыкова музыкасы, Хәсән Туфан шигыре. Хореограф Таһир Латифуллин. звучит музыка Сара Садыковой. Дорогие друзья, сегодня мы показывали вам фрагменты из Золотого фонда ансамбля, показывали фрагменты новых рождающихся программ. И, конечно же, во всем этом огромный труд коллектива ансамбля. Hörmətli tamaşaçılar, bizning arada şuşu ансамбльгә узак еллар үзенең шигырьләре белән, җырлары белән ярдәм иткән шагыйрәбез
җырчыбыз утыра. Бүгенге концертыбызда аның шигырьләре сәхнәдән яңгырады. Гөлшат Зәйнәшева. Сегодня мы поздравляем каждого из участников этого коллектива. Мы приветствуем лауреата Международного Карфагенского фестиваля в Тунисе, Вавилонского фестиваля в Ираке, Мартийского фестиваля во Франции, Абердинского фестиваля в Великобритании, лауреата всесоюзного и всероссийских смотров, конкурсов, Государственный ансамбль песни и танца Республики Татарстан. Всех с праздником! Дальнейших успехов, счастья и творческих решений, творческих задач. Ключ. Программа, посвященная творчеству композитора Александра Ключерева. Александр Ключерев музыкасы Рашид Гудайдуллин шкәрдүендә гармун. Хореограф Райля Гарипова.
Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле, татар халкының йөзе 60 ел буена халыкның йөзендә, үзенең йөзендә кызартмады. 1992 елны беренче мәртәбә бөтен дөньяга Татарстанның байрагын Бөек Британияның сәхнәсеннән бөтен дөньяга күрсәткән ансамбль бу. Шуңа күрә без бу ансамбльне күз карабыз кебек сакларга тиеш, һәм тамашачы тарафыннан, һәм өстәге җитәкчеләр тарафыннан бу йөзнең сафлыгы турында киләчәктә дә матур уйланырга һәм матур эшләр башкарырга язсын. Амин. Рәхмәт сезгә. Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә иҗади уңышлар, зәвыклы тамашачы һәм хәерле сәфәрләр теләп калабыз. Дорогие друзья, и прощаясь с вами, давайте мы поставим замечательную точку в этом праздничном сегодняшнем вечере. Мы сказали каждому из вас теплые слова. Давайте простимся с тем, что скажем еще раз и аплодисментами поблагодарим и поздравим наших ветеранов. Ваши аплодисменты, пока вы рядом с нами, будет жить ансамбль. Всем огромное спасибо за сегодняшний вечер. С вами прощаются и желают вам здоровья, счастья и любви Государственный ансамбль песни и танца Республики Татарстан. Спасибо всем огромное. До новых встреч. Приходите на концерты. Всего вам самого доброго.